Исәннәрмесез, саулармысыз? Эфирда шоу-біз тапшыру һәм мин Гөлназ Сәфәрова. Шоу-біз тапшыру кебек ялтыравыклы һәм төрле төсләр белән җимелдәп торучы яңа ел якынлаша. Кемдер пилмәнен бөгә, кемдер яңа күлмәк эзләп кибетләрне барлый. Калганнар исә ахыр заман үтеп китүен бәйрәм итә. Бәйрәм белән сезне, дуслар. Һәм без бүген яңа ел бәйрәм алды чыгарылышын башлап җибәрербез дә. Әлеге тапшыруда нинди яңалыклар ишетәсегезне тыңлап торыгыз. Рөстәм Вәлиев Мәскәүне шаккатырган. Хания Фәрхи бүләк ителгән атын иткә җибәрү хакындагы мәгълүмат дөресме? Маликовлар гаиләсендә зур шатлык, уллары Гайсә армиядан кайткан. Иркә үзенең фанатын елаткан. Һәм гадәттәгечә, бары тик сезгә генә дип саклап тоткан яңа клибыбызда күрсәтергә әзербез. Гармунчы Рөстәм Вәлиев белән әлбәттә таныштырып тору артык. Без аны былай да яхшы беләбез. Хәзер исә аның улы исламда таныла башлады. Интернетта без аны Фәрхәт белән Фәрхәт проекты аша беләбез. Шулай ук битбоксер мотивларына күбәләгемне киләүче егет ул ислам. Ләкин бүген сүзебез аның хакында түгел, әтисе турында. Шушы көннәрдә Рөстәм абый Мәскәүдә 10нчы тапкыр узучы Гармун Рәсәйнең җаны конкурсында катнашып кайткан. Шунысын да әйтеп китик. Татарстаннан әле моңарчы әлеге конкурста беркем дә катнашканы булмаган. Рөстәм Вәлиев исә катнашып җиңү яулап кайткан. Күрәсең, 28 ел Илһам Шакировта гармун уйнавы юкка гына булмаган. Котлыйбыз. Шоу-бизнес яңалыкларын дәвам итик. Күптән түгел генә Иркә булып узган концертында фанатын елаткан. Рус шоу-бизнесында бу әлбәттә киң таралган күренеш. Хәтерләсәгез, җырчы Максим үзенең фанаткасының яңагына сугып елаткан иде. Тынычланыгыз, дуслар. Иркә беркемгә дә кул күтәрмәгән. Шунда ки, Иркәнең сольный концертында бер Алия исемле кыз җырчыга чәчәк бирәм дип сәхнәгә чыккан. Һәм җырчыны кочаклап алып, елап ук җибәргән. Иркә аннан ник елыйсың дип сорагач, ул: "Мин сезне шундый каты күрәсем килде. Хәзер сез минем каршымда, мин сезне тотып карый алам" дип сулкылдый еларга керешкән. Иркә исә әлеге кызны көчкә тынычландырган. Менә шундый мәхәббәт. Шушы көннәрдә рус телле бер интернет-портал Хания Фәрхи бүләк ителгән атын иткә җибәргән дигән шомлы хәбәр таратты. Ләкин берничә сәгать үтүгә әлеге хәбәрне алар шундук сөртеп ташлады. Дип, интригалар һәм скандаллар яратучы Кәеф ничек газетасы бу теманы читләп уза алмады. Һәм алар махсус тикшерүне үткәргәннәр. Хәзер, дуслар, Санта-Барбара тыңларга әзер булыгыз. Чынлап та, моннан 2 ел элек яраткан җырчылары Хания Фәрхигә Тәтеш районы якташлыгы ат бүләк иткән. Ат бия булып чыккан. Аңа Сандугач дип исем биргәннәр һәм ул шул елны ук тай тудырган. Тайга исә Чернуш дип исем биргәннәр. Менә шулай торып Сандугач белән Чернуш Габделхай абыйның туган авылында яшәгәннәр. Соңрак анда ферма бетү сәбәпле аларны күрше авылга Бикнарат авылына күчергәннәр. Хәзер исә Сандугач кабат буаз икән. Менә шундый күңелле әкияти яңалыклар. Атка килгәндә, димәк, Хания Фәрхи атын иткә җибәрмәгән дигән сүз. Дуслар, яраткан җырчыгызга мондый бүләк ясар алдыннан уйлап эш итегез. Аны бит әле кайдыр асрыйсы, нәрсәдер ашатасы һәм гомумән аның артыннан карыйсы бар. Шуңа күрә дә безгә, артистларга, ниндидер җансыз әйберләр бүләк итү күпкә яхшырак. Шушы көннәрдә Муса Маликов Германияны калдырып Казанга кайтты. Баксаң, ничә еллар дәвамында "Әссәламу алейкум" дип җырлап йөрүче кечкенә генә егеткә дә инде 30 яшь тулган икән. Ләкин Маликовлар гаиләсендә Мусаның кайтуы бердән бер шатлык дип кенә әйтеп булмый. Күптән түгел генә аларның кечкенә уллары Гайсә армия сафларында хезмәт итеп кайткан. Гайсә армиядә белгечлеге буенча оркестрда уйнаган. Хәтерләсәгез, җырчыбыз Ленар Сәйфиев та армия сафларында хезмәт иткәндә хәрби оркестрда уйнаган иде. Менә шулай музыкаль белемең булса, армиядә дә җырлап кына йөрисең. Әтияне рәхмәт, безне сөйгән өчен. Сезнең мәхәббәтегез барын тик минем көчем. Мин сезне онытмам.
Мен sizni qoldirmam, vaqda berem sizga, ne bo'lsa da tashlamam. Atiyani rahmat, bizni sevgan uchun. Sizni muhabbatingiz borin tek mening kuchim. Men sizni unutmam, men sizni qoldirmam, vaqda berem sizga, ne bo'lsa da tashlamam. Turmush birovgina rahmat deb sen hamon yasha. Yorat saqla qadrla, kimlar o'stirdi yanasha. Kimlar jiloq berdi, kimlar seni tashlamadi. O'z quchog'inda tutib dushmanlardan saqladi. Ömür bo'yi o'ylarimda, ömür bo'yi yuraklarimda. Menga sizga rahmat, qadrli Adiyani. Bolaning sof ko'nglini kiritdigiz muhabbat. Yengilmadingiz kirtalarga, shuning uchun su rahmat. Esanmi qadrli Ani, hallari nechik yaxshi. Onglayman yiroqdan, sim yo'llar orada. Turmush bo'la gitdin, qish menga ilhomon berdin. Sevib yoratib o'sirdin, og'irliqlardan saqladin. Ey men agrin o'sam, ko'p o'zgarishlar kerak. Adiyani saqlayim, olar bor qo'yg'ini sizga. Sizga toba qarata, siyu hissar yo'qotmam, bir kimda olarni olmas, men sizni naq yoratdim. Adiyani rahmat, bizni sevgan uchun. Sizni muhabbatingiz borin tek mening kuchim. Men sizni unutmam, men sizni qoldirmam, vaqda berem sizga, ne bo'lsa da tashlamam. Adiyani rahmat, bizni sevgan uchun. Sizni muhabbatingiz borin tek mening kuchim. Men sizni unutmam, men sizni qoldirmam, vaqda berem sizga, ne bo'lsa da tashlamam. Talashlar bulansa, qarashlar to'g'ri kelmay, lekin biligiz anglag'iz bu boradek sezilmay. Adiyaniga hurmat, bu endi mangulikka. Mening cheksiz muhabbat bo'lar sizga istalikka. Tozalik tashlamasin, farishtalar saqlasin, jilo yuraklariga sikirib menga tipsin. Cheksiz sizga rahmatim, bor so'zlar bulishmas. Bir kimda Xudodan boshqa mendan sizni urlamas. Aytishimdan da rahmat, shin yigitni o'stirdin. Menga ko'rsatib durustlar, bilimni yaxshi berdin. Qo'rquvni mendan oldin, botir hozir ko'nglimda, qo'llarin ishon kuchli, sen menga yuragimda. Qadrlagiz Adiyanini, Alloh sizni o'stirdi. Suyuq quchog'inda tutib uzilib sizni yaratdi. Ezgi so'zlarigiz mening gul yuragimda, ularni birda unutmam, men sizni naq yaratdim. Adiyani rahmat, bizni sevgan uchun. Sizni muhabbatingiz borin tek mening kuchim. Men sizni unutmam, men sizni qoldirmam, vaqda berem sizga, ne bo'lsa da tashlamam. Adiyani rahmat, bizni sevgan uchun. Sizni muhabbatingiz borin tek mening kuchim. Men sizni unutmam, men sizni qoldirmam, vaqda berem sizga, ne bo'lsa da tashlamam. Bugungi topshiruvimizni maxsus geroylari uchun Amerika Tatariston arasi ul bir ne tugul. Tatar jiri deganda ular minglarcha kilometrlar okeanlarni keshirga da azir. Shaqqatlig'izmi? Shaqqatirliq. San Fransiskoning o'zidan kelgan millatdoshlarimiz bilan yaqinlanroq tanishik. Hozirgi vaqtda biz piramida ko'ngil oshi o'zagida o'tiramiz. Ham mening yanashamda endi Tataristonda shoxti populyar g'oila, Safa g'oilasi o'tiran, yeshin shoxti populyar deb aytam, chunki San Fransiskodan keluvchi haligi millatdoshlarimiz endi sizga teleekranlar oshada ham Adila radio efir oshada tanish, ham bugun biz ular bilan yaqinlanroq ko'rishirmiz, bilan siylashirmiz, ham ularga o'zimizni qiziqsintiradigan transferlarimizni beramiz. Xayrli kun, esanlarmisiz Irqiya apa? Esenmisiz? Dayan abi. Esenmisiz? Hem Adila. Selam. Selam. Nishanchi yılının indi siz kelasiz haligi Tatar jiri festivaline? Men eng birinchi tapqir keldim 5-chi Tatar jirina. Shundan beri her yıl qaytib kelam Tatar jirina. Maxsus etib qaytib kelam qish oylarida salqin bo'lsa da. Bu sizin shunday bir g'oila traditsiyasimi? Yeysendir ko'ngil oshumi bu? Narsa bilan tengli olasiz har yilni mana Tatar jirina qaytuving'izni? Biz Tatar jirlarini bir yaratamiz. Sonra bir küp motor her yılını motor yana jirlar da çıga, yaşlarda küveyip bara. Ana için her yılını kilgen sayın bir yana şarkıcı çıga deb aytib, ümid edip kelamiz endi. Ana için bir yaratamız. Менә siz аңлашыла, сезнең әти-әниләрегез безнең яклардан шулай бит. Башкортстан якларыннан. Дөрес әйтәм бит? Benim babaylarım şulay, babayım. Babaylar. Әбиләр инде бөгелмә, Алабуга ул яклардан. Әмнә Әдилә ул Америкада туып үскән кыз. Әдилә, сиңа татар җырлары чынлап та кызыкмы? Яисә сине әти-әниеңне алып кайтам, Әдиләйдә кайтабыз. Безнең белән син татар җырын тыңларга тиешсең дип.
Birinci tapkır şulay buldu. Kilerge tiyişsin Tataristan'da Kazan'ga ki şu biz abim ben kildik. Min ber belmeyim bana Aydar Galimov'dan başka bir jürçü belmeydim. Biz oturduk. Tatarcını karadık, diskler alıp kayıttık. Ondan sonra bana bir küp yaşlılar bilen tanıştım. Hazır min şu Tatar müzik gına tınlamaydı. Amerika'da demek Tatar müzik, Amerika dostlarına da Tatarşan tınlatasın. Tınlatam. Benim evimde her vakit Tatar diskler var, kilseler. Min permeçme, piraşki pişirem. Ondan sonra eç pişmek, Tatar aş pişirem. Dostlarımı çakıram. Hem Tatar müzikler, bana Landiş, Rayaz, Münir, şundilerini oynayayım. Bütünsün tınlıyorlar, bileler. Barlıq yer jürçülər arasından sen kimni debetik üstünrək görəsin? Kim sənə aşıt düşə? Yaş jürçülərdən. Miniti indi Landiş bilen in yaratkan jürçüm bu Landiş bula. Ondan sonra Rayaz'ın da tavuşumatur. Ondan sonra Salavat'ını da, ondan sonra bana Aydar'ını da küp tınlıyız eyde. So, annematiyim. So, Aydar'a da ilaştım indi. Jürlarına ilaştım. Siz özünüz kimni көрürгә deyip, kildiniz mesela bu yıl Tatar şırına? Bu yılını elbette indi Aydar her vakit indi anın birinci indi elbette lakin indi anlardan başka da bütün Salavat'ta, Zeynep'te, bütün hazır indi bir küp yaşırçılarını da adil arkasından bir küp yaşırçılarını da üzerinde de tanıyayım. Cırlarını da bir küp bilem. Bir küp yaratkan cırçılar var indi. Yani siz kimlerden ayırıp eydiniz? Mineke tabii Rukiye Aydar diye geçtiğinde benim başımda da Aydar'dan başka. Ama bir yana cırçılardan baktı yaratam. Anın beriki cırı var. Bik manalı. Bik kökerege kiratagan bir cır. Uzi yaza, Uzi yaza şu. Ondan sonra da Reyaz mesela Kamil Efendi'nin burada meclisi bulgan idi. Reyaz kirip bunda. Uzi bizge bunda cırlap kursetti. Yakından da görüştük. Bik motor cırlıydı bu ilim. Tatar estradası biləsiz, şulay tege bizge kilgelep kine tanışıp hem kızıqsını verismi, yeyse sizning de indir şaralar ötemi. Onda Tatar estradası jürçülerini siz koyan qarayısız, internetten mi, DVD disklerden gına qarayısız mı biləsimi, nişik mine tanışı prosesi nişik bara? Bizge indi elbette andi küpçürçüler kilmi. Savantuylarında bulsun bir neçə yıldır hazır indi. Bundan bir neçə cırçılar kile. Ondan başka da lakin de mineyken kebek biz indi 97'den birli kilebiz. 15 yıl kaytıp kilebiz. Kilyen sayın min bütün CD'ler, DVD'lerini bütün isin çumadan tutup alıp kaytam. Şolarını her vakit karibiz dostlarga da körsetibiz, nitebiz. Şol bizden eyden indi her vakit Tatarcırı yangırı indi. Hazır adı bilmi? TMTV'nin min karim hazır. İnternetten, online min hazır karim. Hazır. Minalda kararganım yok. Kaçtı kararga itti. Indi bana TMTV'ne kari başlarga. Bu tapşırığını, çünkü biz hazır Showbiz tapşırığında hem TMTV kanalında görəsiz dostlar bizni Amerika'da hatta San Francisco'nun özünde de online rejimde qarab oturalar. Dayana ve aytdınız әле San Francisco'dagı men Tatar uyuşmasında neçə Tatar var imi? Hem sizin uçrашуларыгыз ничек үтә? Менә Әдилә bir тапкыр сөйләп җибәргән иде безгә. Biz uçraşабыз, Tukay şiirlərini söyləyib, җырлыйбыз дип. Менә шушы турыда безнең бик беләсебез килә. Ya biz min mesele özümne takdim iterge turu kirse min mahallemizin iyi din işlerini alıp varım. Onun için din bilen bulgan işlerde mahallede her vakit kişi bir küpçüyola. Ondan başka da cır bulgan vakitte de Tokaylarda, bağlarga telli şiirler iretebiz. Ama mahallemizde şimdi 200'e yakın kişilerimiz var. Kartlar yaşlarını koyup. Bizim mahalle kısmında bize Burlingame diyen şehirde tarafı San Francisco'nun küçükene gelen şehir ama biz meclis yaptık mı o vakitini bir 60-80 kişi her vakit çığılabız ve Big Maturgana Tatarcıların cırlıyız. Dini şey buldu mu Kur'an okup bütünümüz çığılıp vaktimizi kerebiz. Bir yaxşı vakit büteyinde. Ya günlerle. Әдилә, син менә bütün Европаны аркылы әйләнеп чыккан кыз, име? Төрле илләрдә булган кыз син. Һәм әйтәләр, төрле шоуларны караган кеше. Мин беләм, син Lady Gaga концертында булган кеше. Тагын инде башка шоуларны дип татырым. Менә татар җырын әлеге шоулар белән, әлеге концертлар белән тиңләп буламы? Ничегрәк? Чагыштырып буламы?
min uyluyum bulmuyor. Bütünlay biraz başka. Mene Tatarlıkını kürsatırga, Kazanlı Tatarlıkını, Tatarcılarını, şu tradition, şundi konsert, lakin başka şu Madonna, Lady Gaga barsan onlar üzlerin kürsatırlar. Şunun için biraz başka bulmuyor. Başka türlü. Bu yıl sen festivalda nerse kurem deyip kaytan, nerse kuresin kile? Kimni kuresin kile, nerse kuresin kile? Min kildim seni kararga. Şundan başka mı bütün Türkçülerin oturup kararga, min de alar ben ararsam, alar ben seyirşirge kızık. Konsert vakitte başka nindi kostümler giyeler, nindi yanga biyular var. Şunlarını kururga kızık. Рхип асби телевизин бик матур тепширлый сизин мешин татарча айттырып. Бәлки менә монда шундый импровизация рәвешендә бер кичкенә генә беразна куплет менә махсус шоу-биз тапшыру өчен Сан-Францискодан килгән Рхип бәлкем. И туган тел, и матур тел, әткәмен кәмнең теле. Dünyada küp nerse bildim, sin tuğan tel arkalı. Bravo. Big yaxşı. Rxiyap Dayana. Anı bizden torunumuz var 2 yaşında. Bu da cırlayalarının kadar. Менә мин аның турында сорыйсыйдым. Мин беләм сезнең оныгыз бар, име? Ул беренче, моннан бер 3 ел элек килгән шулай улыгыз Кемаль да әлеге татар җырына шулай бит. Һәм аның кызы туды хәзер, име? Бит сезнең оныгыз 2 яшь. 2 яшь кызыбызга 2 яшь булды октябрь ayında. Менә сез ничә буыннар аша әлеге татар телен Сан-Францискода саклап киләсез, име? Һәм оныгыз татар телен беләм, сез аның белән татарча сөйләшәсез? Biz aның белән татарча гына сөйлибез. Әлбәттә Америкада булгач инде барбер телне өйрәнә инде. Телевизионда карап та, садикка барада, сыңа мәктәпләргә башлар бит инде. Biz ikimiz Саян белән гомумән инде Адилә дә шулай татарча гына балага сөйлибез. Ул бөтенесен аңлый, хәзер ярты-ярты итеп сөйли, кайсы бер сүзләрне дә килә дә әйтеп куя татарчада. Әкилә дә ул бик күбәләкне ярата йырларга. Мин анарга һәр вакыт Әйтәле күбәләк сөйләшик бергәләп дигән бар бит инде. Шул миңа килә дә. О кадәр күп очып армыйсың син ничек. Шул аны килә дә ул әлдә хәзер бик күп сөйли инде, ник күп сөйли, башта сөйли башламады да, башта кәбәк дип әйтә. Әбә, кәбәк нәйдә? Әбә кәбәк. Бергәләшеп әйтәле күбәләкне йырлыйбыз. Ул үзе бии, үзе йырлый. Аннан соң итуган телне йырлыйбыз бергәләшеп. Аннан соң бик яратканы Али белән Кәҗә шигыры, Тукайныкы. Безнең Али бигрәк тату Кәҗә белән. Менә Кәҗә карап тора тәрәзәдән. Али аны кунак итә чирәм белән дигәндә, Али Кәҗә рәхмәт уки дигәндә, ул башын иеп рәхмәт дип әйтүен, мәмәк дип әйтеп шулай. Мәмәк әйтә. Аннан соң Кәҗә sakalın silkete rahmet oku diyende sakalın silketer bize me deyip de aytıp koyar. Yo, әмне бездә кызганычка каршы татар гаиләләрендә балалар оныкларын инде әйтеп торам, балалар татар телен белмиләр, начар беләр. Менә Даян абый әйтегез әле, татар телен белү һәм балаңа оныңа өйрәтү нәрсәдән башлана? Tabii bizim memlekette Tatarça küp kişi ayta bizge yaramıyor. Bizge işke yaramıyor. Niye balanı arıtıp Tatarça iletemiz? Deyipeyteler de kaysı ailede Tatarça bütünlüğü bulmayan ailede var. Ama biz şimdi babalarımızda, etilerimizde, enilerimizden kilgen örf adetlerin saklar için biz bağlar da, torunlarımız da Tatarça iletmeye tırışabız ve Tatarça belü demek hiç zararı yok. Bik faydalanıp durabız, bik motor göre süleşemiz, motor göre yeribiz. Ondan sonra Kazan'a kilgen vakitte de tabi bir küp Uruşça söylegen kişiler var ama Tatarçanı bulsun kilolerde bu kongres vakitlerde bulsun bir motor göre Tatarça söylegen kişiler bilen kürüştük. Bir yakşı hazır. Sizde de bir kübeydi Tatarça söyleyenler kübeydi. Min uylim anlansın bizning uyda mene Tatarça bilen balalarını üstirdik, Kemal Nadiləni. Şu bik faydalı buldu. Min uylim eğer de biznikiler Tatarça bilmegen bulsalar, bulay gana bik az gana mı bilgen bulsalar, birinci kilo bilen de az gana
bik anlamı kalgan bulsalar idi. Adilen kire kaytmasıydı. Bilesin Adilen indi 4 yılda nice tapkır kaytıp kilgenin indi. Ул татар җырларына түгел, Әдилә безнең музыкаль дискотекаларда да махсус кайта торган кеше. Әдилә әйт әле, татар телен сиңа гаиләдә ничек өйрәттеләр? Белергә тиешсең диепме, яисәндер уеннар аркылы менә ничек шулай син татар телен шундый камил беләсең? Һәм шунысын да әйтеп китик, бик кызыклы факт, Әдилә инглиз телен инде әлбәттә ул аның туган теле яттан белә. Татар телен бик яхшы белә. Ә менә рус телен белмәделәр. Tatar telin mine biz eyle Tatarca söyleştik her vakit. Abiler bilen, babalar bilen, akke enke bilen, ondan sonra abim bilen de Tatarca. Biz mektepke bara başlagaç English kaytaydık, English daşa biz. English daşsak eniyim cevap vermeyi. Tatarca'da daşmasak cevap vermeyi. Şunun için içinde Tatarca söyleşirge kirekti. Baştaki yıllarını diskini alıp kaytıp Adile aytaydı. Enkey bu sözlerin yazıp bir mina. Min bit yaşlarının sözün könötünü tınlamagaç bit işet anlamıysın kaysa bilsin bit dizde aytıp koyarlar. Kabat tınlap sözlerini yazıp bireydim. Ondan sonra anlamağın sözlerini tercüme etip koyaydım. Mesela degen söz tılsım. Tılsımlı sözlerini her gün tutmuşsun bitinde. Anın manası ne digende. Şulay etip sözlerini yazıp birdim. Ondan sonra ikinci atlarını kaytıp kile mina bularını tercüme ettim. Min aytım kızım anlıyorsun bit. Yok oldu işteki dostlarıma diye Allah Tatarcanın yarattılar, manasını bilmiyorlar. Allah gayet tercüme edip birem Adile'ye. Şef, bir söz aytkende. Şef. Tatarlıkını satamız indi. Memlekette satıp durabız. Tatar diyen dersene big Amerikalılarda 5 yıl evvel eğitim. Mesela 10 kişiden sonra sen 5 kişi 6 kişi bilmiydi. Hazır bir küp kişi Tatar diyenle Rusya'daki Tataristan diyenle de anlıyorlar ve nindi dindeykenin de bileler. Bik yaxşı hazır Tatarlıkını tanıştırıp durabız. Tağın bir faydası Tatarca belu. Biz bir Türkiye'de indi halk bulgaç. Türkçe de biler biz. Türkçe öğrenirge de bik cingil Türkçe'ni anlarga da buna. Tatarca belu yüzünden hiç mesela Adile birinci kat nice tapkır vardı. Lakin de andağı da tuğanlar biler aralaşkanda anarga anlaşa. Çünkü Türkçe bilsalar da anlıyor. Рәхмәт сезгә килгәнегез өчен. Алла берсә, тагын очрашып торырга шулай бит. Һәр ел исәнлектә, саулыкта Алла берсә. Һәм безнең TMTV шоу-биз тапшыруын караучылар өчен беренче теләк әйтеп китсәгез иде камерага. Махсус Сан-Францискодан. Barchagızны яңа ел белән котлыйбыз. Исәнлек, саулык, матур тынычлыкта, иминлектә öz tatarlığımızı yoğaltmayıcı, matur gana yaşarga nasip bulsun, tağın görüşürge bulsun. Bana aittirsen, ben mesela Kazan'a kildim. Kazan'dan sonra biz Çallı'ya vardık. Çallı'dan sonra Başkırstan'a, Ufak'a vardık. Ufak halkı bilen de süreçtim. Başkırtlar bilen de küreştim. Başkırt bilen Tatarlarının ikisinin zor memleket arasında tatuluklar devam ete. Biz mesela bir neçə yıl evvel kilgen vakitte biraz kızıksız bir havalar bulgan idi ama bu yılını şundi yarattım. Başkırt bilen Tatar arasının şundi yakşı birge memleketlerin alıp barılarını ve kileçekte de şulay etip devam ediyorların biktilim. Benim sözüm yok. Şimdi bu enilerimdensin. Nindi söz aytırga teşmin. Sizce... Selam barlık yaşlarga deb aytalar. Selam bütün kişiye. Adile seni belki online rejimde dostların karar Amerika'da. Sen onlara selamlar yollay alasın. San Francisco dostlarıma küp selamlar. Finlandiya, Avustralya, Tatarlar, bütün selamlar. Yangi yıllar bilen kutlayayım. Татарлар менә шулайтыр безне TMTV Татар музыкаль каналы һәр вакытны берләштереп торсын. Бергә булыйк, бердәм булыйк. Шуның белән без сезнең белән саубуллашабыз. Biz Tatar җыры эстрада фестивале турында айлар, атналар буе сөйләдек. Ләкин мең тапкыр сөйләгәнчә әлбәттә үз күзләрең белән бер тапкыр күрү яхшырак. Әлеге фестиваль шаулап, гөрләп узып китте. Һәм аның ничегрәк барганлыгын без сезгә дә карап алырга тәкъдим итәбез. Комментарийлар артык.
Biz әлеге мезгілдері пирамида көңіл ашу үзәгінің гримеркалары янында йөрибез. Һәм инде әлеге минутларда мин әкренәп артистлар янына кіріп, алардан кыскача гына интервьюлар алырга дип җыенам. Хәзер без әкрен генә шунда ашкынабыз, киттек минем белән, җигүрәбез. Безнең артистлар инде киенәләр, бизәнәләр, ясаналар, үзләренең җырларын кабатлыйлардыр һәм туп-туры менә бу якта кызлар бүлмәсенә туп-туры юл тотам. Кызлар, исәнмесез? Юк, исәнләшә гайрәтләрме сезне? Вот, менә шулай. Менә мин әлеге мизгелдә Иркә янына киләм. Иркә, сиңа бик матур прическалар ясыйлар бит. Шундый матур Һиндстандагы шикелле бизәкләр куйганнар. Менә мин сиңа бер сорау бирәсем киләм. Бүген бит инде татар җыры 2013 бит 13нче тапкыр уздыралар әлеге фестивальне. Кичә дөнья бетергә тиеш иде. Әгәр дә кичә дөнья беткән булса, син бүген нәрсә эшләгән булыр идең? Конечно, үлгән булырым, наверное, не знаю. Бөтен кеше дөнья бетсә битне беркемдә калмый. Дөнья беткәндә бит нәрсә дигәннәр? Бер атна буена ут булмый, су булмый, җылылык булмый, бөтен дөньяны караңгылык каплап ала. Кеше үлә дигән әйберне бер дә әйтмәгәннәр менә. Алаймыни? Мин белмәдем дә, мин бик теге дөнья бетү турында мин бик теге борчылмадым аның турында. Мин күбрәк татар җырына әзерләндем. Күлмәк тиктердем, прическалар менән нәрсә бу әйберләрне ясаттырдым. Шуңа күрә минем не до этого булды. Алайса нәкъ менә синең татар җырына әзерлегең аркасында дөнья бетмәгән дигән фикергә киләбез. Нәкъ шулай дип уйладым. Теңнә белән миңа әйттеләр, әйтәм, кара, бүген дөнья бетергә тиеш иде, бетмә дип. Татар җыры булганга бетмәгәндер. Менә бәлки иртәгә нитсәләр инде куркырым, анда инде әзерләнерем. Булай татар җырына әзерләндем күбрәк. Ярар, сиңа камашалмыйбыз. Матур прическаларны алга таба ясарга ирек бирик. Без киттек алга таба. Безне ясыйлар Алина Софиуллинаны. Алина Софиуллина шуны бик тә матур шибәр генә туташ ясаганнар. Булай үзе матур түгел ул. Хәзер бик тә матур улай бит. Алина ничек хәлләр? Әйбәт, Аллага шөкер. Татар җырына бик яхшы әзерләндеңме? Бик тырышып әзерләндем. Матур күлмәкләр тиктердек, матур прическалар ясадык, матур итеп бизәндерәләр. Һәм инде сине бүген турыдан-туры эфирда TMTV каналында караячакларын, синең фанатларың җанатып утырачагын синең өчен. Инде бөтен туганнар Алла бирсә, TMTV каналын подключать иттеләр инде, бөтен күршеләр, бөтен авыл, мәш бетәләр. Менә бер сорау бирәм әле. Әгәр дә син җыр сәнгатенә кирип китмәгән булсаң, син нинди профессия вәкиле булыр идең? Укытучы булыр идем. Минем тормышымда ике генә вариант бар иде. Или җырчы булырга, я укытучы булырга. Нинди фәнне укыткан булыр идең? Минем моның турында сөйләгән бар инде. Безнең мәктәптә Менә апа исемле рус теле укытучысы бар иде. Ул менә шулай укытты мине целенаправленно. Русча әйткәндә, үзенең китапларын сиңа калдырам дидер, укып кайтсаң, әгәр дә Казан дәүләт университетында үземнең бүлмәмне сиңа бирәм, бөтен үземнең китапларымны калдырам дип шулай миңа әйтәдер. Менә җырчы булмасам, рус теле укытып йөргән булыр идем югары Кибә Хуҗа мәктәбендә. Бәлкем киләчәктә син татар эстрадасында берәр урыс җырында башкарырсың. Бик мөмкин, бик мөмкин. Алайса синнән әлеге яңалыкны көтеп калабыз. Бүгенгә сиңа зур уңышлар телибез. Покага сау булашабыз. Әле син белән без киттек алга таба. Инде алып баручыларыбызның гримеркаларына юл тотыйк. Кызлар, сау булыгыз. Пока-пока. Без киттек менә бу як. Карагай бит. Хәзер менә монда безнең шушы сул яктарак, алгышмасам ерак түгел, безнең алып баручыларыбыз утыра. Алып баручыларыбызны бизиләр, алып баручыларыбызны әзерлиләр. Без хәзер шулар янына тотабыз, киттек. Biz кызлар гримеркасына кирдек. Менә Илмира Нәгыймова утыра безнең. Бит үзенең нурлы йөзләре белән балкып. Илмира, хәлләрең ничек? Яхшы, пока. Әлегә яхшы. Борчыласыңмы? Борчылам. Нигә борчыласың? Куркам. Нәрсәдән? Җырлый алмам дип. Ник син музыка училищесын төгәлләгән кеше, музыка белән профессиональ дәрәҗәдә эшләгән, шөгыльләнгән кеше, нигә куркырга кирәк соң алайса? Чөнки бит инде ул татар җыры. Бу якта күчәбез біз кабаттан. Менә Гөлназ Сафарова белән сөйләштек. Гөлназ белән Айваз утыра безнең монда. Айваз. Айвазга телефоннан сөйләшеп бетерсем. Минем коллегам, хәерле көн коллега. Хәерле кич, коллега. Кич җитмәде әле, кояш балкый. Программаны бит кич белән карыйлар. Шуның өчен мин махсус кич белән дип эндәшәм. Без теге телепроектлар төшергәндә ияләнгәнчә эшлибез. Көндез төшерәбез, хәерле кич дип исәнләшәбез, кич белән күрсәткәнгә. Алайса дөресрәк бу яңгырасын, чөнки телевидениене җир, мәсәлән, интернет аркылы дөньяның төрле почмакларында карыйлар. Тәүлекнең хәерле сәгатендә дип башлый. Дөрес, коллега. Син һәрвакыт дөрес. Нәрсә әйтергә миңа? Сиңа бер-ике матур җылы сүз. Каймак, пәрәмәч, батарея. Табигый җылылык. Кояш. Айның жылы нуры. Жылы нуры. Юк, беләсеңме, монда безнең икенче ситуация бит әле. Бу ел без ноу-хау,
быел яңа төрле дуэт, менә Диана исемле кыз белән татар җырының беренче бүлеген алып барырга булдык. Таныш булыгыз әлеге яшь йолдызчык безнең бу елны беренче тапкыр минем кебек беренче тапкыр сәхнәгә чыгачак. Һәм инде менә без әзерләнеп утырабыз. Шундый спорт туды безнең арабызда. Диана әйтә, сакалыңны кырды. Алайса мин бабайга ошагансың ди. Мен әйтәм, кырасы килми Диана кызганыч. Ул минем хәзер сакалны кырмакчы булып ята. Диана, син бу эшне башкарачаксыңмы? Син сакалың кырасыңмы аның? Әйе. Сиңа зурдан зур уңышлар телибез, яме чист тартып куяр син харчын безнең аябыздан. Алайса сакаллы килеш елда безгә бик тә ошап бетми. Синнән алайса бераз гына парикмахер сәләтен татып карауыңны телибез. Безгә аны бар тик сакалсыз гына чыгар, яме Диана? Рәхмәт. Үзеңә дә рәхмәт. Бик зур рәхмәт коллега. Без инде хөрмәтле дуслар, әлеге мизгелләрдә гримеркалардан булган репортажны шуның белән төгәлләп торырбыз әйбит. Әлеге алга таба дәвам итәрбез. Әле Алла бирсә, башка артистларыбыз, башка җырчыларыбыз. Хөрмәтле дуслар, без татар җыры сәхнәсенең иң кыйммәтле урынында торабыз. Бу урында безнең булачак, тапшырылачак җырчыларыбызга тапшырылачак алтын барслар урын алган. Хәзер без әкренәп әлеге алтын барслар янына юл тотабыз. Һәм инде сезгә аларны күрсәтәбез. Менә ул хөрмәтле дуслар, иң кыйммәтле урын, менә ул барслар, менә ул алтын һәм көмеш чиге белән йөгертелгән әлеге сыннарда ике бриллиант та урын алган. Хөрмәтле дуслар, карагыз нинди гүзәллек, карагыз нинди матурлык. Беләсезме, мин әлеге иң бай кеше, чөнки минем кулымда алтын барс. Хәтта үземнеке булмаса да, ләкин кемнекендер тотып тора алам һәм үземнеке дип кабул итә алам әлеге мизгелләрдә. Һәм инде әлеге алтын барс сыннарын безнең бүген кич дәвамында татар җыры 2012 халыкара фестивале барышында безнең җырчыларыбызга тапшырылачак. Һәм нинди номинациядә икәннәрен һәм кайсы номинациядә кемгә әлеге нинди алтын барс эләгәчәген без инде татар җыры фестиваленең турыдан-туры эфирында карап белә алачакбыз. Шуңа күрә кызыксынып торыгыз һәм инде әлеге алтын барсларның кемнеке булуын да инде сез якын арада беләчәксез. Хөрмәтле дуслар, без әлеге мизгелләрдә татар эстрадасының иң популяр җырчыларының берсе Айдар абый Галимов белән элемтәгә кердек. Ул тиз генә безгә Нью-Йорктан очып килде. Айдар абый, хәлләрегез ничек? Аллаһка шөкер, Нью-Йорктан Юл артмадымы? Мин кайдан килгәнемдә онытмыйм, рәхмәт хәтергә төшергән өчен. Юк инде 20 елдан артык юлда. Хәзер кайчан арыганны, кайчан арымаганны да бик белеп бетеп булмый. Шуңа күрә артистларның тормышлары гадәттә юлда үтә. Гастрольләр бер шәһәрдән икенче шәһәргә очу, бару. Һәм инде елдан елга кернәп тормышның бер аерылгысыз бер өлешенә кереп барадыр иншалла бит. Кереп беткәндер инде улай бер өлешенә. Шуңа күрә ул нормальный шундый процесс, нормальный торышы артист халкының миңа калса. Юл, ул һәрвакыт хәрәкәттә булырга тиеш. Шулай булмаса, сүнә башлый үзеннән. Менә татар эстрадасына яңа гына килеп кергән үзләренең төкле адымнарын атлаучы яшь җырчыларга карата фикерләрегез бармы? Фикерләр һәрвакыт кемдер килеп кергән икән, төкле ягы белән килеп керсен, һәм килеп кергән икән үз йөзе белән, үз ниндидер харизма белән, үз ниндидер менталитеты белән тагын нинди сүзләр табыйм икән. Менә үзенең почергі булсын кешенең. Менә шулай килеп керсә, ул турып калырга да мөмкин. Менә моң дигән төшенчәдән татар халкына туры килерлек менталитеттан читтәрәк җырлаучыларга, татарча җырлаучыларга мөнәсәбәтегез нинди? Ну, мин дә теге дөресен әйткәндә теге англичаны ятлап җырлый алам. Но мин аңардан гына англича җырчы була алмыйм. Кая шулай килеп чыга шул теге күңелендә, йөрәгендә, күңелнең төбендә татар менталитеты булмаса, ятлап җырлап кына татар җырчысы булып булмый шикелле. Мин шуны күзәтәм соң вакытта. Менә күп кенә яшь җырчылар кастингларда катнашканда татар сәхнәсенә, татар эстрадасына керергә теләк белдергәндә, аларның беренче күбесенең фикерләре, уйлары: мин популяр булам, мин йолдыз булам, күп итеп акча эшлим. Менә шушындый фикер белән сәхнәгә омтылучылар өчен әйтергә теләгән сүзләрегез? Ну, омтылыш булу яхшы инде ул. Һәркем нәрсәгәдер омтылырга тиеш. Тик беренче сәнгать юлында, беренче чиратта ниндидер материал якларын куярга кирәк түгелдер дип уйлыйм. Ниндидер финанс якларын куярга түгел. Ансы турында соңрак уйларга кирәк. Иртәрәк әле алай уйларга дип уйлыйм. Иң беренче планда иҗат булырга тиеш. Әлбәттә. Шунсыз бит аның киләчәге булмаячак. Дәвамы булмаячак. Бик зур рәхмәт, Айдар әфәнде.
Сезгә зурдан-зур уңышлар телибез, сау булыгыз. Менә шулай, Айдар абый белән аралаштык, әле тагын зур-зур артистларыбыз белән әңгәмәләрне кырып алырбыз, калыгыз безнең белән. Хөрмәтле дуслар, без әлеге мизгелләрдә бүгенге Татар җыры фестиваленең режиссерларының берсе, Татарстанның халык Рәсәйнең ат казанган артисты Илдар абый Хәйруллин янына килдек. Илдар абый, сәмсез. Илдар абый, сәмсез. Быелгы Татар җыры 2012 фестивалендә безгә нинди яңалык көтәргә кирәк? Яңалыклар күп, яңалыклар бехисап монда баштагы заставкасы дип әйтгәндә заставкадан башлап, алып баручыларда алмашыну, номерларда бик кызык кына әйберләр, алып баручыларның чыгулары кызык, күп кызык әйберләр. Алар барсында сөйләп булмый, хәзер аларны килеп карарга кирәк яки дискны алып Яки ТМТВ каналынан турыдан-туры эфирда. ТМТВ каналынан турыдан-туры карарга кирәк. Һәм инде әлеге концертны, әлеге гала концертны оештыруда бик күп көч түгелдеме? Һәм әлеге көчне, әлеге түгелгән тирне ни белән дәлилләп тиңләп була? Бу эстрада өлкәсендә Казан шәһәрен алганда, Татарстанны алганда миңа калса иң зур концертларның берсе, иң күп көч таләп итә торган концерт. Монда бик күп матди көч, физик көч, рухи көчләр керә. Монда бик зур команда эшли, бөтенесе әйбәт яңа фикерләр әйтәләр. Кадәр килешмәгән вакытлар була, ләкин ахырда без барыбер уртак телгә киләбез, уртак фикергә киләбез. Һәм менә безнең эшнең нәтиҗәсе бу концертны бик күп кеше эшли. Безнең эшнең нәтиҗәсе менә бүгенге концерт, зур концерт, мотор концерт. Миңа калса, мин менә 11нче мәртәбә эшлим бу концертны. Бер мәртәбәдә әле йөзем кызарганы булмады үз эшем өчен монда. Аллага шөкер дип кенә әйтергә кирәк. Аллага шөкер. Илдар абый, менә сез бит инде татар сәнгатен белән кызыксынучы кеше, татар сәнгатен тирәнтен төптән белүче кеше бит. Менә җыр сәнгатенә, эстрадага аяк басырга теләгән егетләр, кызларга, менә безне караучы, хәле турыдан-туры эфирда караучы егетләр, кызларга, җыр моңа гашыйк булган егетләр, кызларга әйтер сүзләрегез бармы? Укырга кирәк. Иң беренче бер профессия алырга кирәк. Булай клубта гына җырлап, туганнар алдында гына җырлап, мин дә җырчы дип йөреп булмый. Барыбер теләгез бар икән, мәдәният институтына керергә кирәк, консерваториягә керергә, музыка училищесына керергә кирәк, профессия алырга кирәк, белемле булырга кирәк. Шул вакытта гына сез зур шәхес булачаксыз. Шул вакытта гына әйбәт актер булачаксыз. Һәм инде киләчәктә татар җыры сәхнәсендә дә үзегезнең бәлкем лаеклы урыныгыз булыр дип уйлыйм. Амин, шулай. Бик зур рәхмәт Илдар абый, сезгә зурдан-зур уңышлар концертны оештырыла, кулыгызны кысыйм. Хөрмәтле дуслар, Ленин бабай әйткән, укырга һәм тагын бер тапкыр укырга дигән. Шуңа күрә кайсы гына өлкәдә эшләргә теләсәгез дә, кем генә булырга теләсәгез дә, иң беренче укырга кирәк. Зурдан-зур уңышлар насыйп булсын безнең яшь җырчыларыбызга. Инде киләсе тапшыруыбызда без чыршы, кыш бабай, кар кызы, оливье салаты, мандариннар, шампан шәрабы кебек сүзләрне күбрәк кыстырырбыз һәм кулланырбыз. Ә бүгенгә минем яңалыкларым шуның белән тәмам. Димәк, мин Гөлнар Сәфәрова сезнең белән сау булаша алам. Исән сау булыгыз, киләсе атнага хәтле. Алып баручыларның стиле һәм бирелгән киемнәре өчен Мегаполис кибетенә аерым зур рәхмәтебезне әйтәбез. Реальная зима не за горами. Ты готов к экстриму? С магазинами X-Dream и Everest всегда готов. Горные лыжи и сноуборды покупают здесь.